Rüstem abi, ni haller, sizge şın көңелдән Казаннан, Пешән базарыннан, Татар бистәсенең үзәгеннән, әлегә күчмәгән Камал театры бинасыннан сагынычлы кайнар сәламнәремне җибәрәм. Һәм сезгә туган көн котлауы итеп исәнлек, саулык, бәхет, шатлык телим. Һәр вакытта игезгә юллар туры булсын. Машиналар көтеп озак торырга язмасын. Менә без икебез генә беләбез инде. Һәм тәрәзәдән сезне озатып калучы, кире кайтканда каршы алучы булсын. Бәйрәм белән. Рустам Файзович, сезне чын күңелдән туган көнегез белән котлыйм. Аллаһ Тәгалә сезгә ике дөнья бәхете, озын гомер, хәерле, файдалы эшләр эшләргә насыйп итсен. Рустам әфәнде, сезне туган көнегез, гомер бәйрәмегез белән тәбрик итәм. Сезнең гомер юлыгыз, дөресен әйткәндә, ул бушка үтмәгән, файдасы һәм иң мөһиме үзе зур, тирән юл. Менә шул юл әле тагы да дәвам итсен. Аның шаткылары, менә шу юл белән яктыртылган нур татарларга тагы да көч, дәрт өстәсен. Ә сезгә инде бетмәс, төкәнмәс дарман теләп калам һәм туган көнегез белән тәбрикләйм. Рустам Файзович безнең алдынгы милли лидерыбыз. Аллаһ Тәгалә аңа хәерле гомерләр насыйп әйләсен, алдагы көндә дә арымый талмый эшләргә насыйп әйләсен. Ул уңган булган, булдыра торган кеше. Картаймыйча, яшьләрчә, яшьләр янында яшьләрчә, уллар янында улларча матур итеп яшәргә, эшләргә аңа насыйп әйләсен. Бөтен милләт татарлар конгрессының аксакаллар шурасы исеменнән тәбрик итәбез. Аллаһ разый булсын аңардан. Бәхетле булып кайды күрмә, сагышларга урарма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле булып кайды күрмә, сагышларга урарма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Арама агым суларга яшьлегеңне кызганып, утырма туган көнеңдә яшьләреңә шыланып. Истен җилләр назлап сине, баш истәр кайыннар, сайрар кышлар кайын сайын, синдә йыла сайраплар. Бәхетле булып кайды күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле булып кайды күрмә, сагышларга